Бу дөньяда тиңе булмаган, бер кемне дә битараф калдырмый торган һәм барыбыз өчен дә кадерле бәйрәм бар. Ул ана көне. Әлеге изге бәйрәм алдыннан район үзәк дәваханәсендә әниләр көненә багышланган тантаналы чара узды. Бу көнне балаларны тәрбияләүдә һәм гаилә традицияләрен ныгытуда күрсәткән хезмәтләре өчен сәламәтлек, мәгариф, социаль, эшкуарлык өлкәсендә эшләүче уңышлы ханымнар Эльмира Динева, Гөлнур Вазитова, Эльза Хаятдинова, Альбина Нәбиева һәм Ирина Галләмова район башлыгы Илдар Мустафин тарафынан хөрмәтләнүгә иреште. Барысы да үз урынында, үз хезмәтендә, төрле вазифаларда, шуңа инде дальше да уңышлар, исәнлек, саулык, ишеге шулай уң барсын дип әйтеп, бер теләк сезгә. Ходай ташламасын сезне. Шулай ук аналарга җылы котлау сүзләре белән гаилә хезмәте җитәкчесе Татьяна Васильева, район үзәк дәваханәсенең баш табибы Рәзидә Гатауллина мөрәҗәгать итте. Һәр анага чәчкә гөләмәсе һәм гаилә үзәгенең рәхмәт хаты тапшырылды. Иске Кыргыз авылында яшәйм. 6 бала тәрбияләйм, 2 үземнеке, 4-сен тәрбиягә алган балалар. Тормыш иптәшем Флорид белән бик тәртипле итеп яшәргә тырышабыз, әйбәт итеп карарга тырышабыз балаларны. Балалар алай акыллы. 2 малай хоккей клубына йөреп, беренче урыннарга чыгып кайталар, призлар алып кайталар. Мәктәптә укулары әйбәт. Гаиләнең бик зур рәхмәтлебез. Гел ярдәм итеп торалар, авырлыкларны алар белән бергә җиңеп торабыз. Кирәк ярдәмне алар күрсәтеп тора. Администрациягә бик зур рәхмәт, опекуннар советына бик зур рәхмәт. Гел ярдәм итеп торалар безне авыр чакларда. Бүген әниләр бәйрәме көне, барыгызны да шул хөрмәттән бүтән әниләрне дә бәйрәм белән котлыйм. Бәхет, сәламәтлек, балалар бәхете телим. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.